Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 ноябрь, җомга көннәребез мөбарәк булсын, нур иман белән тулсын дигән теләкләрдә мин, Эльза Әхмәтҗанова һәм иҗат төркемебез тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Аның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген республикабызда бәйрәм. 1992 елның 6 ноябрендә Югары Совет төп законыбыз Татарстан Республикасының Конституциясын кабул итә. Хәзергесе вакытта гамәлдә булган хокукый системаның нәтиҗәле эшли башлауына зур этәргеч бирә. Ел элек Киев шәһәре Гитлер гаскәрләреннән азат ителә. Бөек Ватан сугышы башлану белән 3 ай үткәннән соң шәһәр оккупациясында кала. 5 көн барган азат итү бәрелеше нәтиҗәсендә 1943 елның 6 ноябрендә совет солдатлары фашист оккупантларын бәреп чыгаралар. 1930 елның 6 ноябрендә Мәскәү автомобиль төзү заводы сафка баса. Сугыш елларында да эшчәнлеген туктатмый. Заводның иң популяр Москвич-400 моделе баш калабыз Мәскәү урамнарында беренче тапкыр 1947 елда күренә. Таян Аллаһка рубрикасында сүз ир белән хатын, балалар һәм нәселләр арасындагы мөнәсәбәтләр турында булыр. Вәгазь бигрәк тә яшь гаиләләр өчен файдалы. Хәер, барыбыз да тыңлап үтсәк, зарарлы булмас. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة غيلة إير بلان خاطن نانغدا ترمي على بيت إكياق نسل بار إكياق جيد بوان بار إكياق أطا أنالار بار حرمتلا أتي أنيلار Sizdə bik yaşlarına iretəsi kilgəş, bik olarga nindi bulsa sözlər eytirgə tiləgəş, özünüzni iska alağız. Siz de yaş buldunuz, siz de yalan gana gaile kırdınız, sizge de en iyiniz nersedir eytken, siz de onu tınlamadınız. Şöyle alar sizin kopya, alar siz tapkan balalar, alar da nek siz şekilli, şöyle alarga da sabırlı bulup, siz alarga şın ata, ana, şın dost, şın yardımşen bulağız. Allah birse, alar da onlara qıda hem qıdağıy bulğaç, alar onu anlarlar, lakin onunca alar da hata işlerge tiyiş, alar da ezrek üzünçe tırırga tiyiş. Hem Allah subhanahu wa ta'ala her bir gailege bəxət, bərəkət, onuşların birsən. Cəmaət, biz dua qılıyıq. Dualardan gaile başlansın, duasız gaileler bulmasın. Her bir ide Kur'an okulsun, her bir ileride aşlar uçsun, her bir ide bəxət, şadlıq, balalar tavuşu bulsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы. Барыгызга да хәерле матур бәйрәм көне теләп, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Студиябыз кунагы чыннан да кабатланмас тавыш иясе. Бүгенге көндә иң танылган һәм тамашачы тарафыннан иң яратып тыңлый торган башкаручы. Бәйрәм көнен бүген безнең белән Татарстанның атказанган артисты Филүс Кахиров башлый. Хәерле көн, Филүс, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, ватандашлар, милләттәшләр. Бүгенге көнегезне безнең белән башлап җибәргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Вакыт тауып бүгенге бәйрәм көндә килгәнсез. Филүс, сез бер интервьюгызда былай дип әйткәнсез: "Мин үземне беренче категория җырчыларга кертәм" дигәнсез. Менә бу икенче категория җырчылар моны ишетеп үпкәләмәделәр үзегезгә? Андый сүз дөресен әйткәндә, ул теге журналистика арасында әзрәк теге ялгышулар булар. Кайчагында аңлап бетермиләр. Мин үземне беренче категория дип игълан иткәнем булмады. Һәм бераз ниндидер аңлашылмаушылык булды инде анда. Ага. Үзегезне йолдыз дип саныйсызбы? Менә сезне бөтен кеше йолдыз дип әйтә. Юк, менә ничектер йолдыз дип саный алмыйм. Менә бу теге алдап кына әйтә торган сүз түгел. Чыннан да йолдыз беренчедән ул йолдыз булу мөмкин түгел. Һәм ни өчен ул артистларга йолдыз дип исем кушалардыр, ансын да аңламыйм мин аны. Бар тик бар үзем, бар тамашачыларым, бар иҗатым. Менә шулай кабул итәм. Әле алда эшлисе эшләр дә бик күп. Шуңа күрә, әгәр дә үзеңә ниндидер бер нокта куйсаң инде, ул шуңа барып җиттем инде дисәң, ул димәк син үз юлыңны туктатасың һәм үсеш бетә дигәнгә саныйм. Шуңа күрә мин үземә бер вакытта йолдыз дип әйтмим.
Алда эшләр күп дисез, име? Шуларның берсе менә бу якын арада гына да бүген концерт була, шулай бит филармониялар залында Илһам Шакиров премиясына артистларны барлау концерты узачак. Сез дә анда катнашасыз. Легендар җырчыбыз сезнең иҗатыгызга, сезнең тавышыгызга ниндидер бәя биргәне булдымы? Аның белән менә бу иҗат турында сөйләшкәнегез булдымы? Беренчедән Илһам абый Шакиров миңа игътибар салганда ук мин шул вакытта ук шат идем, инде күңелем шат иде, чөнки менә яшьләр арасыннан мине искә алып, "Энекаш, синең исемең ничек әле? Исемең ничек әле сине?" дип теге менә шулай айырып алганда да мин шунда ук бәхетле идем инде. Чөнки үзе Илһам Шакиров мине барысы арасыннан танып, аннан соң инде җырлаганда теге Рәшит Вахап конкурсы булган иде. Анда җырлап, авыл жюриның рәисе иде. Шунда мине җиңүче итеп игълан иткән кеше һәм миңа машина ачкычлары бүләк иткән кеше. Шунда да мин дә теге Илһам абый хәзер мәйтәм сәхнәдә миңа ачкыч бирсә, ашкыш бирә бит инде хәзер мен әйтәм, нәрсә дип әйтермен икән дип теге андый дахи кешедән бит инде бик теге акыллы һәм шундый теге күңелгә рәхәт сүзләр көтеп утырасың. Шул вакытта миңа әйтә, "Энекаш, бер генә тапкыр булса да уратып алып килерсең мине дә" дип. Тормышка аштымы соң? Тормышка ашты. Чыннан да Аллага шөкер дип әйтәм. Ничектер нидер концерт булды Сәйдәшев, Салих Сәйдәшев исемендәге концертлар залында һәм шул вакытта Илһамның ярдәмчесе килде дә, Илһам абый Шакировның безне илтеп куймассың микән өйгә, менә хәзер машина килеп, такси килеп җитәрме ди. Мин әйтәм, менә үзе бүләк иткән семерка машинасы белән рәхәтләндереп, минем теге гомерлек истәлектә кала торган вакыйга бу дип Илһам абыйны утыртып, әле Шәпова урамында яши иде, шунда илтеп куеп, квартирына, фатирына хәтле затканым, менә әлеге дә истә инде. Бу минем өчен, менә минем тормыш китабымда язылып калачак бер вакыйга. Һәм Илһам абый инде ул телевидениедан да минем исемне әйтеп, менә яшьләр арасында дип әйтүләре, ул инде бигрәк тә минем әниемә менә теге май булып ятты күңелләренә, йөрәкләренә, менә шуңа күрә Илһам абыйга һәм инде үзенең үгет нәсихәтләренә җырлау, башкару мәсьәләсендә дә ул бик күп миңа гримеркада, артистлар бүлмәсендә бик күп кирәкле, мәгънәле фикерләрен җиткерде. Киңәшләрен биреп калдырган ди. Аллага шөкер. Шуны әйтәсем килә, безнең тапшыру бит инде туры эфирда бара. Филүс, шулай бит безнең тамашачыларның сезгә шалтырап сорау бирү мөмкинлекләре бар. Моның өчен бары тик телефон номерын гына җыярга кирәк. 554-31-21. Сез аны хәзер экраннарда күрерсез. Әйе, сездән сораулар көтеп калабыз. Рәхим итеп шалтыратыгыз. Сезнең репертуарда да бит шулай ук Илһам абыйның җырлары бар. Җырлары бар гына түгел, җырлары бәлки иң төп репертуарның төп мәгънәсен дип әйтимме, төп өлешен дип әйтсәк була. Төп урынны алып тора, чөнки әйтегендә китмә сандугач, җиз кыңгырау моңнары чыгарсыңмы каршы алырга кебек җырлар, алар һәр концертта яңгырап тора һәм алар һәр вакытта аларны җырлар алдыннан һәр вакытта Илһам абый Шакировның исемен әйтмичә, аңа багышлыйм дип әйтмичә концертыбыз узмый бер вакытта да. Һәм ул шулай булырга тиеш тә дип уйлыйм, чөнки буын белән буын арасында элемтә булырга тиеш һәм аларның җырлары әгәр дә без дә яңгыратмасак бүгенге көндә, аны кем яңгыратыр хәзер? Филүс, безгә шалтыраталар. Рәхим итегез, сезне тыңлыйбыз. Җаным, исәнмесез? Исәнмесез? Менә әле Мәскәүдән кайтып утырган идем Әлмәткә кунакка. Һәм менә сезнең тапшыруыгызга тап булдым. Бик сөенеп карап утырам. Менә бер сорауым бар иде инде, Филүс Кахировны инде ишетеп кенә түгел, Мәскәүдә концертларында да күреп беләбез. Бер генә сорау иде. Менә шуны ишеткән бар, аның биографиясына кагылышлы да инде. Менә бөтен административ эшне дә, директор эшен дә, менә ничек әле ул артистларда теге продюсер эшләрендә менә хатын алып бара дигәнне ишеткәнем бар. Бу дөрес хәл микән инде? Ул бит инде ир-атлар һәр вакыт теге бөтен шундый җавап эшне үз өстенә алырга тырыша, хатын-кызга теге ышанып бетерми димме соң инде? Менә алар гаиләсендә бу ничек шулай хәл ителде икән дип кенә менә шуны сорау бирәсем иде инде. Шулай директор эшләре, администратор эшләре ничек хатынга йөкләде дип сорыйсы килгән иде. Рәхмәт.
Рәхмәт, безне карап барганыгыз өчен хәзер сорауга җавап ишеттербез. Исемегез ничек булды? Ага, элемтә өзелгән ди. Әйе, Мәскәүдән кайткан кунак әлбәттә безне карап утыра ди. Әйе, рәхим итегез, ничек шулай булды хәлегездә? Менә әлеге тамашачыга рәхмәтне белдерәсем килә, рәхмәтләремне, чөнки бик игътибарлы безнең иҗатка, минем тормышыма. Чыннан да ул шулай, без инде Хәләл Җәфетем белән, Илмира белән өйләнешкәндә үк сөйләшеп куйдык. Бездә теге мин кул сугып, өстәргә кул сугып, мин өйдә герой дип, мин монда барсында үзем эшлим дигән сүз булмады. Без һәр әйберне уртага салып, икәү сөйләшеп, ул сәнгать булсынмы, мондый үзебезнең гадәти тормышыбыз булсынмы, һәр нәрсәгә без икебез дә бергә уйлап, бергә фикерләшеп эшләргә дип шулай сүз куйдык. Партнерлар булып, әйе. Һәм ул тормышка шулай ашты да, бүгенге көндә Илмира инде ул безнең коллективның дип әйтим инде группабызның ул директоры да, ул продюсеры да, ул администраторы да. Мин дә әлбәттә мин җырлыйм һәм без икәү уртага салып, башта икәү хәл итәбез, әйтегендә туган сорауны, аннан соң инде үзебезнең төркемебез белән бергә менә Рөстәм Рәхмәтуллин бит Мирас ансамбле белән 14 ел бергә эшлибез хәзер. Беренче көннән үк сольный концертларыбыз алар белән генә үтә. Һәм менә алар белән дә музыкантлар белән утырып бергә хәл итәбез. Шуннан соң гына булган бездән чыккан менә шушы нәтиҗә ул сәхнәгә чыга. Фирүз, бу бик зур бәхет шулай бит. Беренчедән сезнең эшегезнең бөтен нечкәлекләрен аңлап, сезнең ярдәмчегез, дустыгыз булып шулай эшли. Һәм тагын безгә шалтыратты. Булай дип әйтәләр. Акча барыбер икегезгә өйгә кайта ди. Ансы да бар. Әйе, бүгенге көндә ансы да бик мөһим бит. Әйе, хәерле көн, исәнмесез? Ишетәбез сезне. Таңлар сөйләгез. Исәнмесез? Бу Әлмәттән яле, Зайнтем исемем Василия була. Илдус Кадыровны бик яратам мин. Беренче тапкыр ишеткәч, "Аллаһу субханалла" дидем. Гел илһамга ошаган икән дидем. Мин илһам абый белән инде бер яшьтә абый дисәң дә ярый, инде абый димәсәң дә ярый. Ну хөрмәтле абый дияргә була инде аны. Рәхмәт, исәнлек бирсен, сине тынычлыгы бирсен, Ходай тәгалә балаларның рәхәтен күрсен. Исән булыгыз. Амин. Бик зур рәхмәт. Әйе. Бик зур рәхмәт. Илһам Шакиров тавышына шатты дип әйтте, менә тамашачыбыз Мөршидә апа, Мөршидә ханым. Сез бит үзегез яратмыйсыз моны. Илһам абый белән сезне чагыштырганны, аның дәвамчысы дип әйткәнне. Әлеге дә баягы шушы журналистлар язганны укыган иде инде Фирүз. Дәвамчысы дип әйтсәләр, әле теге ачуламым да, мин гомумән ачуламым да, үпкәләмим дә. Булай гына дип әйтәсем килә. Чагыштыру гомумән кирәк түгел инде ул. Менә кайбер кеше чагыштыра башлый, улуг менә шәхесләребезне, дахиларыбызны, әйтик, Хайдар Бигишев белән Илһам Шакировны чагыштыра кайчагында. Мәйтәм, әнишәп чагыштыргалар? Икесе ике югарылык бит инде. Якын килерлек тә мөмкин түгел аларга. Һәм чагыштыру кирәк түгел. Әгәр дә дәвамчысы менә традицияларын дәвам итүче дип әйтсәләр, әле мин ризалашам, чөнки тырышам шуңа. Менә шушы юлны, шушы минем миссия итеп куйдым инде барыбер. Тамашачыга үзебезнең шән сәнгатебезне сәхнәдә, профессиональ сәхнәдә калдыру. Менә шу. Һәм безгә тагын шалтыраталар дип әйтәләр. Әлгә элемтә эзлеп торган ди, Фирүз, соңрак тоташтырабыз. Сезнең 8 ноябрь көне үзегезнең шәхси концертыгыз узачак. Алла бирсен. Әйе, һәм сез инде әлбәттә буш кул белән килмәгәнсез безгә. Әйе. Чакыру кагазе һәм. Әйе, миндә хәзер бәлки тагын да шалтыратулар булса, нидер сораулар булса, иң кызык сорауга уйладым инде менә шул 8 мартта филармониядә узачак концертыма менә шушы чакыру билетын уйнатырга һәм инде җиңүчегә шуны бүләк итәбез һәм шуңа өстәп әле үземнең MP3 дискында бүләк итәсем килә. Һәм сорау сездән. Сорау мондый булсын. Кайсы елны без үзебезнең иҗади төркемебез белән Америка Кушма Штатлары һәм Канада илләрендә иҗади сәфәр кылдык. Менә кайсы елны
Миңа калса тамашачылар әле ул сорауны белергә тиешләр, чөнки күптән түгел булды ул. Ага. Һәм шулай ук без тамашачылардан шалтыратып дөрес җавапны көтәбез. Әлбәттә, инде бәхеткә ирешкән тамашачы булыр дип ышанып калам. Һәм безгә тагын хәбәр итәләр. Шалтырату бар дип. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез. Беренчедән бәйрәм белән кылдым сезне дә, икенчедән Рәхмәт. Филисне күргәч мин һәм икенчедән Филисне күргәч инде дәшмичә каламыйм. Минем бик зур матур теләкләрем генә Филис акылым сиңа. Синең кебек матур моңлы тавыш кына түгел синдә. Син шундый төпле итеп, матур итеп, чын татар аһәңнәре белән сөйләшә дә белгәнең өчен мин шундый шатмын. Бу синең Луарапаң, бергәләп бик күп юлларда да йөргән кеше. Шуңа күрә мин сиңа киләчәктә гаиләңә һәм бүгенге концертта да алкышлар телим, уңышлар телим. Яшә, үзеңне, гаиләңне сакла. Афарин, кадерлем, афарин сезгә. Рәхмәт, Луар апа. Рәхмәт сезгә, Луар апа. Тагын бер кат сорауны кабатлыйк. Тагын бер тапкыр чыннан да исләренә төшереп китик. Кайсы елны Америка Кушма Штатлары һәм Канада илләрендә без үзебезнең иҗади төркемебез белән иҗади сәфәр кылдык? Ул кабатлап әйтәм, күптән түгел генә булды. Шуңа күрә кайсы елны һәм шушы дөрес җавап биргән кешегә тамашачыма менә шушы чакыру билеты 8 ноябрь көнне филармония концертлар залында менә шушы билет булачак һәм менә шушы MP3 диск. Ага. Филюс, сез бит сәхнәдә үтә дә җитди кеше, ә менә сәхнә артында тормышта сез җыр теле, шаян кеше шул кадәр шулай бит. Ә кайсы халат үзегезгә якынрак? Икесе дә. Менә икесе дә, теге юмористлар да, пародистлар да, әйтик инде менә теге Данир Сабиров кебек менә шундый танылган артистлар бит, алар инде шук артистлар бит, инде юмор осталары, Рифат Зарипов кебек менә алар һәр вакыт миңа булай дип әйтәләр. Нишләп син сәхнәдә дә менә шундый шаян түгелсең, нишләп син менә пародиялар күрсәтмисең, нишләп син теге юморларыңны сөйләмисең диләр инде. Алар мин әйтәм, мин сезнең эпигезне алырга куркам. Әгәр дә әйтәм, мин дә юмор белән шөгыльләнә башласам. Шуңасы шулай. Әлбәттә, мин инде җитди җыры, мин бит үземнең тормышымны җырга багышладым. Бәләки чактан үземнең актер буласым килә иде һәр вакытта. Актер булып, аннан соң менә ничектер музыка училищесына укырга кереп, җырга гомеремне багышладым да, һәм җырчы булып киттем. Һәм күбрәк менә конкурсларда катнашып, җитди җырлар җырладым. Һәм шуңардан минем Илһам абый Шакировның Хайдар Бигешев җырларын җырлаганда берничек тә теге юмор катыш кына бер-берсен кушып булмый дип. Хәзер бүгенге көндә сәхнәдә инде үзем концертларымны алып бара башладым. Һәм инде барыбер дә юмор хисләрен кертә башладым. Бәлки әле алдагы көннәрдә ишетербез дә шулай бит, җитди җырлар белән бергә, халык җырлары белән бергә сезнең юмор остасы буларак та сәхнәдә чыгыш ясаганыгызны. Һәм безгә әйтәләр, дөрес җавап бар дип. Дөрес булса, әйдәгез тыңлап китик. Исәнмесез, хәерле көн. Алло, исәнмесез? Исәнмесез. Кемнәр сезгә? Рәхмәт яусын. Мин сезгә җавапны әйтмәкче идем. Әйе. 19 елда дуслары белән барды. Әйе, бик дөрес шулай бит. Әйе. Исемегез кем була, каян шалтыратасыз безгә? Мин Казаннан Фәрзия исемле. Ярый, бик шатбыз, рәхмәт сезгә безне карап барганыгыз өчен, дөрес җавабыгыз өчен. Филүснең концертларында сезне көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Аха, ярар. Сау булыгыз. Исән булыгыз, бәйрәмнәр белән үзегезне. Ни кызганыч, вакытыбыз бетте. Кызганычка каршы алдагы тапшырылуда сезне көтеп калабыз, Филүс. Бик зур рәхмәт Эльза чакырганыгыз өчен. Инде менә шундый хезмәттәшлек җипләребез өзелмәсен, бары тик ныгый гына барсын. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз, тагын бер кат бәйрәм белән сезне.